Selam dostlar, efirde Qalib ham sizin bilan men Fannur. Selam Aliya. Selam. Qaralı Aliya, mene sana ne isimler uşay? Mena Leysen, Yıldız, Gülşeşek degan isimler uşay. Aha, mene qaysin qo'shtirring o'zingga. Aliya bo'lmasa. Yıldız bo'lsin. Aha, yarı anlaşıldı Aliya. Ayda eneyin ko'rgancha tezroq studiyaga uzatir. Amina bugungi bizning qo'noq sezon sayin isim alıştıra. Bizde bugun qo'noqda Rizda Salahova. Selam Rizda. Selam Sinkin. Men Fannur. Men Rizda. Semiz. Gülendam Tutaş. Gülendam Tutaş. Gülşahida Tutaş. Ayya. Şulpan Tutaş. Meysere Tutaş. Senin bunda bir ko'p roller sanab ketding. Mana shularning boshida esga tushirgansiz deb bilam. Mana qaysi eng yoratganing sening? Bütünüsü. En so'nggilardan Gülendam. Eriga mana пока Gülendam lideruет. Bugungi kunda. Mana qaysini iyalashib bo'lmaydi. Bütün isimga iyalashamiz? Bütün isimga iyalash. Iya. 18'de 30'da spektakl boshlanadi. Men 18'de 27'de aytamiz, men bugun Gülendam deyam desa iyalashdim. Şap Rizalası. Edemle studiyaga uzadır, iyalashatir bizning studiyaga. Demak do'stlar, bizning hozir qalb topshirib boshladi. Bir qoida yo'qolmag'iz, bu bizda qo'noqda Rizda Salahova. Vaqtda jilovlarim bugungi kunda benim ipim. Polavka srochlar. Şere yeriga yaratganman. Rahatlanib arada bosh ekan. Umr bo'yi shayga tushirgan xiyollar shakar bo'ldi. Qo'yag'ina bo'lsa-da, men ketam dedim. Selam barchangizga da. Bugun bizda qo'noqda Rizda Salahova. Efirda qalb topshiruvi. Rizda Salahova. Tinchurin teatrining yoqti yulduzi, Shulpani, Afiliyasi, Gülendami. Xoliq oning Oq chechaklar telefilmidagi Gulshahiyasini da yoratib qabul etdi. Rizda, men so'nggi orada internetda shu narsa populярlashib ketdi. 10 yillik men deydim degan fotolar qo'yilaymi. 10 yillik sen deyding. Narsa seni mana bugungidan ayirtirgan deb ayirman sening. 10 yillik bo'lgan Rizda ham bugungi Rizda. Barыңызға да selam. Şunu aytam, men qo'shilmadim olay birga. Андай fotolarımni qo'ymadim. Нәрсе айыра? Ул вакытта миңа ничә яшь иде? Миңа ул вакытта 19 гына яшь. Инде эшкә кергән, 1 ел эшләгән без театрда, хыялланып йөргән чаклар, популяр актриса булам дип. 1 елдан соң Артем белән кушылганбыз. Ул вакытта әле булачак ирем белән йөрмәгән булганбыз икән. Ләкин инде бергә эшлидек, билгеле без инде чөнки 15 яшьтән, 14 яшьтән үк таныш, бергә укыдык театр училищесында. Еш. Хыялый, чыннан. Хәзер хыял түгелме син? Хәзер дә хыялый, чөнки хыял бит инде ул канат, кеше менә кош ничек канатсыз уча алмаган кебек, кеше дә хыялсыз яши алмый. Булай, менә үз холкыңда, ничектер үзең тотышыңда нәрсә үзгәрде икәнсең хәзер. Менә хәзер мен алай итеп эшли алмыйм инде. 19 яшьтә нәрсә әйтә аласың син? Ул инде яшькә бәйле түгел миңа калса, ул безнең күпмедер дәрәҗәдә медийный лица диләр бит инде. Күпмедер дәрәҗәдә билгеле кеше булгач, без инде кайбер нәрсәләрне үзебезгә рөхсәт итә алмыйбыз. Ул инде тәртипкә килгәндән, индидер фотолар урнаштырганда, бәлки социаль челтәргә. Хәзер менә монда 10 еллык түгел инде ул, әмма шулай да инде шактый күптән төшерелгән бер видео язмадан синең рольне карап китик әле. Туйда җитмәсә расход чыгарып торасы юк. Әзергә, әзер! Нишләп мине үтә курстың еш? Бу бешергә хуш
что ли, миссия? Сезне ничек культурырга була? Мен сен үзең безне күлдердең, сен ничек күлдерергә була? Мине бит инде нақшындай кеше мине мәзәк тә күлдерә ала, мине улымның ниндидер яңа шөгыльләре, ниндидер теге кызыклы әйтеп куйган сүзләре, карап куйган карашлары, я булмаса менә сезнең самими йөзләрегез мине. Хөрмәт, син әмма роль уйнаган вакытта каядыр сәхнәдә вакытта көләсе килә, көләргә ярамый торган булганы бармы? Ул бит трагедия. Башармакка карадылар, ул дөрес. Шулай диләр, белмим, менә безгә шулай берничә артистның әйткәне бар, сәхнәдә бик каты көләсе килгәндә туктап булмый менә, туктап булмый. Менә дәрестә сезнең көләсе килгән мизгелләр бардыр бит инде, менә туктап булмый, ничек кенә тырышсаң да менә сәхнәдә бу тагы да арта, менә бу хис берничә туктап булмый, шуннан да менә булай баш бармакка карарга кушалар, ләкин башка карасаң да, шәнтигә карасаң да юк инде ул туктап. Әгәр сез сәхнәдә күрсәгез, лайтып торган артистлар дигән хәзер гомумән көләсе. Резидә бит ул менә шундый ничектер эзләнә торган кеше, һаман нәрсәдер өйрәнә, ул ничектер кайнан төрле җирләрдә катнаша димме, ничектер менә шундый кеше дип беләм исенә, барыбер кызыксына торган кеше, битараф кеше түгел инде. Һәм менә безнең аның тагын бер кайчандыр өйрәнеп яткан bir şöyle turunda videoyu karab gittik hele. Sen hazır Резидә Сәләхов шундый велосипед ташау буенча спорт остасы дип беләмәйме? Бик тырышкачтын. Синең менә тагын шундый нәрсә өйрәнергә туры килгәне бар. Менә бик катлаулы. Менә велосипедта синән дә сөйлисең. Бик кыен бит инде кичкенә велосипедта йөри. Тагын инде катлаулы. Бездә да йөри белмим, нинди кичкенә. Чөнки безгә кичкенәдән әти вәгъдә итте, велосипед алып бирәм мин сезгә дип. Без ике кыз үстек апам белән, апам Миләүшә исемле. Ләкин әти безгә вәгъдә итте, ләкин алып бирә алмады. Чөнки стройка вакыты, йорт төзи, башка мәшәкатьләр бик күп иде. Инде ул алып бирә алам дигәндә, әйдәгез алып бирәм дигәндә, без инде үсеп, безнең инде башка җарак иде. Кызыксынулар, инде безгә велосипед кирәкми иде. Тагын инде катлаулы шундый менә кыен булды сен өйрәнергә роль өчен нәрсә өйрәнергә туры килгәне бар шулай. Нәрсә, җырламаган җирдән җырларга өйрәнергә туры килгәне бар инде. Син мотор җырлыйсың? Мотор дип инде ярап торадыр дип уйлыйм инде. Теге мотор дип әйтә алмыйм, көчле дип әйтә алмыйм тавышымны, ләкин күпмедер дәрәҗәдә мин иштем, музыка мәктәбен бетергән кеше, иштү сәләтем бар дияргә кирәк. Та нәрсә өйрәнергә? Гитара да уйный белми идем, шулай үзлектән училищеда укыганда өйрәндем, үзебезнең егетләрдән сорап. Ул да шул менә рольгә кирәк булачак дигән әйбер белән инде. Елый-елый фортепиано дәресләренә йөрүләр, 7 ел буе тып-тып күз яшьләре тамып төшә иде клавиатурага. Әни кирәк, ди укытучы кирәк, ди миңа нәрсәгә соң бу, дим па. Хәзер кирәклеген аңладым, чыннан да миңа кирәк. Менә Гөләндәм туташ хатирәсе спектаклендә уйныйм, язмышым елларында уйныйм, төш спектаклендә уйныйм, шуңа күрә бу чыннан да тагын бер кирәк булган икән. Кирәк булып чыкты. Ул вакытта җылауларым бүгенге көндә минем ипием. Актрисага әни булырга авырмы? Юк, әни булырга авыр түгел. Аллага шөкер, ул бит инде әни булу зур бәхет. Сез аны әле аңларсыз, Алла бирсә аңларга. Тыярга насыйп итсен һәрбер хатын-кызга да тормышта әлеге бәхетне. Бәлки актриса кешегә әни булырга түгел, менә әни булырга әзерләнергә авырдыр. Ягъни декретка чыгыйм микән, юк микән дигән сорау алдында тору, ул инде һәрбер актрисада була миңа калса, чөнки яшь вакытта рольләр күп була, героиняларың да төрле. Синең шундый күп рольләрең, төп рольләриме? Рольләрем чыннан да күп иде. Декретка киткәндә кайбер актрисаларыбыз син бигрәк батыр йөрәкле икән, 14 ролеңне калдырып декретка китәсең диделәр. Ләкин мин аңладым. Менә хәзер шушы мизгелдә, шушы вакытта мин шулай эшләргә тиешмен, мин декретка китәргә тиешмен. Вакыты җитте.
әскер безне сайлады, димәк шулай булырга тиеш. Шуңа күрә әни булырга миңа калса әни авыр түгел, аннан соң минем әти-әниләрем Артемныклар ерак булса да, Мөслимдә булса да, минекеләр якын монда Казанда Заречный бистәсендә генә алар безгә булыша. Резеда, менә без күрү турында сөйләштек. Минем синең шигырь укыганда да менә чынлап торып елгаганны күргәнем бар иде сәхнәдә. Гел чынлап торып та елап булмый бит инде, еларга туры киләдер сезгә. Ничек еларга безгә менә күрсәтәле, ничек менә син хәзер елый аласыңмы? Менә хәзер безгә елап күрсәтә аласыңмы? Аның кнопкасы бар. Кнопкасы бар аның. Күрсәтимме? Күрсәтегез, күрсәтәле безгә. Менә хәзер. Да дип уйлый күрмәгез инде шарам. Кнопка юк инде билгеле. Кнопка күзләрдә. Кнопкага басып торып булмый бит инде, менә сиңа еларга кирәк, бик җитди ниндидер момент син бит инде кнопкаңны үзеп басып торамысың анда. Кнопка юк, ул инде әлбәттә теге яки бу хәлгә ышанудан килә. Һәм елау миннән инде гомумән ерак йөрми ул. Сән кыен түгел еларга. Юк. Миңа бәлки көләргә авыррактыр сәхнәдә елауга караганда. Чөнки мин тормышта да үзем шундый елаграк кеше инде, бик сентименталь. Без Артем белән икебез дә шундый, әти-әниләребез дә безнең шундый, без аларга ошап күрәсең шундый елакбыздыр инде. Миңа инде мәсәлән әни бала темасы, ир белән хатын темасы анда. Син шуны уйлыйсыңмы сәхнәгә чыккач? Менә сен еларга кирәк була бит инде. Шул ситуацияга шуны уйлыйсың, күз алдына китерәсеңме? Күз алдына китерәкме? Ышанырга гына кирәк. Һәм син елый башлыйсың, Әлбәттә. Мәсәлән, Өзелгән яфраклар спектаклендә мин Фәридә образында миңа 14 яшь. Мин хәзер уйнамыйм инде ул рольне декреттан соң. Миңа 14 яшь. Әни мине инде күптән ташлаган, бер 7 ел элек. Хәзер менә әтинең икенче хатыны безне урамга куып чыгарды. Ләкин әти башка хатынга ияреп китте. Теге хатын әйтә, "Юк, мин синең кызыңны кертмим." Ярый инде алайса диде. Әти теге хатынга ияреп китә, мин урамда басып калам. Бер үзем 14 яшьлек бала. Бу ситуацияга ничек, менә шу ситуацияны күз алдына китереп кара син хәзер. Шу школьный сумкаңны гына асып, күлмәк кара итәктән син кедадан шушы сумкаңны асып басып каласың. Син бер кешегә дә кирәкмисең бу тормышта. Һәм анда Мин күз алдыма китерсәм, мин аны шунда ук кирип китәм, шуңа күрә ниндидер кнопкаларга басу миңа кирәкми. Аңлашылды. Шул. Бездә безгә инде сораулар килеп иреште. Димәк, беренче сорау. Сез театрны ташлап кинога күчсен өчен гонорар ничә сум булырга тиеш? Конкретно сорау бу. Кино һәм театр өлкәсе бу бит инде гомумән икесе ике өлкә һәм алар бергә үрелеп тә барырга мөмкиннәр. Мәскәүдә дә нәкъ шулай ук бит инде, менә мәсәлән Чулпан Хаматов ул театрда да уйный, кинода да төшә, хәйриячелек белән дә шөгыльләнә, ләкин шушы өч юнәлешнең берсендә ташларга җыенмый. Ни өчен мин театрны ташларга тиешмен? Миңа кино дөньясында ниндидер таулар вәгъдә итсәләр. Андый хәл булмас дип уйлыйм һәм андый суммада юктыр миңа калса. Кинода ул төштең дә бетте, менә бүген начар төштең, ул шулай кирип калды. Ролиңдә син беренче актыңда начар уйнагансың икән, син икенче актыңда тырышып, мин тамашачыга дәлилләргә тиешмен үземнең шушы образны юкка гына уйнамаганымны дип син тырыша синең шушы ситуацияны үзгәртергә ниндидер мөмкинлегең бар. Артем Пискунов таныласым килгәнгә артист булдым ди. Сез нигә артист булдыгыз? Белмим. Артем шундый бик конкретно бит ул әйтте. Ул инде беренче курстан ук без училищега кергәч инде безнең остазыбыз, театрыбызның баш режиссеры Рәшит Заһидуллин безгә һәрбер безгә сорау бирде. Менә син ник булдың, син ник актерлык профессиясын сайладың? Кемдер әйтте, менә мин татар телен үстерергә телим дип инде гөлдер татар мәдәниятен ди. Артем, минем популяр буласым килә диде режиссер. Во, менә бу дөрес настрой диде. Мин үземнең ул вакытта нәрсә дип җавап биргәнемне дөресен әйткәндә хәтерләмим. Ләкин мин кичкенәдән актриса булырга хыялландым дип тә әйтсәм ялган булыр. Мин хыялланмадым актриса булырга. Шул музыка мәктәбендә укыдым, фортепианда уйныйдым әйткәнемчә. Безнең театрыбызның артисты Татарстанның халык артисты Илгизәр Хәсәнов белән таныштык. Илгизәр абый мине бер конкурска шигырь сөйләргә әзерләде.
Шундай әзерли. Қарайлы сен бит. Иә, сенен нәрсе Шауа екенсің. булырга мөмкин дип, ул миңа киңәш итте. Мин музыка училищесына барырга җыйнайдым ул вакытта, 9-дан соң китергә карар кылдым. Кая гына булса да, ләкин мин китәм дидем. Мин китәргә тиеш дидем. 9-нчы сыйныфтан соң шулай итеп карар кылдым. Ләкин музыка училищесына керү насыйп булмады. Ну, язмыш дигән нәрсә бар инде менә. Юк, кермим икән, юк, миңа бу кирәкми икән дип хәл иттем дә, көне буе музыка, төнне музыка, көндез музыка, бүген музыка, иртәгә музыка. Юк, мин түзә алмам дип, бу авырлыкларга бу музыка дөньясы минем өчен түгел дигән фикергә килеп, Илгизәр абый белән таныштык. Илгизәр абый театр училищесы барлыгын аңлатты, театр дөньясы барлыгын. Мин карай, шуннан да кирип карыйм әле дип, кызыксынып кирип караган идем, ә ул минем язмышым булып чыкты, минем тормыш рәвешем булып чыкты. Хәлеңдеше güzel kız. Гамлет. Әйе, бу Гамлеттан Офелия, Офелияның шашкан мизгеле, әтисе үлемен күтәрә алмый һәм Гамлет белән аерылышуын күтәрә алмау сәбәпле ул акылдан яза. Бу шул мизгел, бу нинди чумазик дип уйламагыз. Сезнең тискәре сыйфатыгыз. Анда сыйфатлар бар инде ул әлбәттә. Менә шул ук сентиментальлекне миңа калса тискәре сыйфатка да кертеп була. Дөрес, ул безнең профессиябызда бик булыша, менә шулай тиз генә елап җибәрә алу, эмоциональ булу. Ләкин мин аны тискәре сыйфатка да кертер идем, чөнки мин кирәкмәгән вакытта да җыларга мөмкинмен. Хәтта кешегә тост әйткәндә дә күрәм минем белән күңелсез ахрысы. Туйдырып бетергәнмендер. Муйныңа тагылады беләме? Хуш, Мансур. Бу Гөлшахида иде, ак чәчәкләрдән. Хәзер шундый сорау, син бит укулда өйрәндең мугаеме, Гөлшахиданы уйнар өчен. Менә монда син безгә кунакка килә дигәчтә, минем бер танышма рецепт язып биргән булганнар. Врачлар, табиблар. Аны бит укул бик авыр рецептны, ә син үзең табиб булып карагач, күңел дәрәҗәдә бәлки укый белерсең дип биреп җибәргән иде, укып бирә шуны зинһар өчен. Мин укый алмадым. Менә дә экранга да бирсәгез була. Безнең укып карасыннар. Кереди. Күңел төшенкелегеннән рецепт. Мандарин 5 штук ашаганнан соң, мармелад 1 кап ашаганнан соң, саф һава 540 литр көнгә 3 тапкыр берәр сәгать. Био һәр Әме? Әйе. Ничәдер сәгать сайын, 2 сәгать сайын, бию һәр 2 сәгать сайын җырлау. Көнгә 30 минут. Калып тапшыруын карау. Атнага 1 тапкыр. Рәхмәт. Сезгә тәвәккәллек яки азарт хасмы? Җәле берәр мисалын булайсы. Азарт хас, тәвәккәллек Хас. Тәвәккәллек хас билгеле. Тәвәккәллек бит инде ул әйбәт сыйфат.
тәвәккәллек хас. Безнең профессияда ул гомумән кирәк инде андый тәвәккәллек. Тиз генә нинди дә булса ситуациядан чыгу сезгә менә журналистларга кирәк инде ул. Сәхнәдә алып барганда, концертлар алып барганда. Резеда әсе караль менә Тинчурин театрда әсин үзең кайсы театрга йөрисең? Ана сөйлисең бүтән театрга яраткан бер артистың бармы бүтән театрдан синең? Менә кемне карарга син йөри аласың? Кайсы театрга мәсәлән? Мин дөресен генә әйткәндә актерга кызыгып барам дип әйтә алмыйм театрга. Коллегалар нинди продукт әзерләделәр микән дигән гомуми кызыксыну бар әлбәттә. Ул инде Камал театры билгеле, Качаловка барган бар, анда инде еш йөрим дип әйтә алмыйм. Гомумән хәзер инде әскәр туганнан соң театрларга йөрү сирәгәйде. Чөнки үзем уйнаган кичне дә баланы калдырырга кирәк, ул минсез кала, ул мине сагынып көтә. Аннан соң мин кич сайын әле тагын театрларга да йөрсәм, ул инде дөрес булмас дип. Ул мине бөтенләй күрми, мин аны бөтенләй күрмим булып чыга. Шуңа күрә ул бит үзенең үпкәсен дә белдерә әле. Ул кай вакытта озак булсаң, эштә ул йөгереп чыга да айтып кирип тә китә, үзенең үпкәсен белдереп. Мин аны шулай озакка калдырган өчен, ул бит әле бәләкәй, аңа әле 2 генә яшь. Шуңа күрә менә шул ягы бар инде. Хәзер сирәгәйде. Элек инде без Артем белән һәр премьерага бара торган идек, Камалга да, рус сүзенә дә, татар сүзенә дә бик еш йөри идек. Хәзер сине ята торган бер кешенең фикерен тыңлап китегән. Без Резеда белән Акчачаклар фильмына кастинг үткән вакытта таныштык. Иде диплом алмаш сине безнең авылга кайда? Һәм инде Резеда бу кастингны үткәч, Акчачаклар фильмына төп героин итеп сайлангач, аның белән бик тыгыз аралаша башладык без. Җитди генә булып күренсә дә, кай вакытта ул шул арада маймылланып алып, аның бөтен минуты, сәгате ул вакытта әле бәби тапканча язылган иде, анда барырга, монда барырга. Шул арада да ул бернинди аның ару чыкмыйдыр йөзләренә, күзләренә. Менә хәзердә минем Резедадан сорыйсым килә, шушындый ритмда, шушындый яшисез, эшлисез, әйме ничек саклап калырга менә шундый күңел кирлеген, ничек югалтмаскан Резеда? Һәм алга таба да уңышлар телим сиңа. Алия, бик зур рәхмәт фикерләре өчен дә, сорау өчен дә. Дөрес әйтәм, маймылланган чаклар күп булды һәм хәзердә күп әле алар. Мин гомумән үземнең эчке тоемлавым буенча мине теге Шаһиданнан соң бик күп кеше уйлады инде мин шундый драматик. Мин дә тормышта да шундый драматик дип, ләкин бу дөрес түгел. Мин тормышта хулиганка. Һәм хәзердә ул саклана. Хәлбуки инде хәзер ана кеше булсам да, ләкин әйткәнемчә ичке тоемлау ул ичке дөнья үзгәрми икән. Акчачакларны чыгару процессында әле параллель рәвештә театрда да премьера чыгара идек без. Фәнис Яруллинның бер күрешү үзе бер гомер спектакле, шуңа күрә мин төшкә хәтле спектакль чыгара идем репетициядә, аннан соң инде Акчачакларда, аннан спектакль кайтып уйныйм тагын, йокы туймый, шушынган, икенче көнне киләм. Чыннан да ритм анда бик ни иде инде, авыр вакыт иде ул, ләкин мин аны хәзер генә аңлыйм, ул вакытта минем башыма да килмәгән, кара мин авыр ритмда яшим икән дип. Ул киресенчә без шундый ритмга ияләнгән һәм безгә ул шундый рәхәт, чөнки мин декрет ялына чыккач мин үземә урын таба алмый идем. Белмим. Кеше кирәкмисен кебек тоела башладымы? Әйе, ул минем иң курыккан нәрсәм. Иң курыккан нәрсәм минем кирәк булмау, ялгызлык һәм әти-әнине югалту алым сакласын. Ничек саклап каласың? Белмим, ул Худайдан бирелгән буладыр инде. Оптимизм дигән нәрсә. Худайдан бирелмәгән булса, үзегездә үстерегез шул оптимизмны, чөнки оптимист булу чыннан да ул ярдәм итә тормышта ниндидер авыр мизгелләрдә. Шәйгә салган шикарны күрсәтергә кирәк. Без беренчесе генә. Кичәү сыңалар. Кичәү. Кичәү?
бик рәхәтләнеп өреді бұл шекер. Ғұмыр бойы шекер түсірген қияланған шекер болды бұл. Бірінші тапқыр тәпе атлап кетуші бала. Алар бик әкрен генә башлыйлар да. Анар қызық екен бу дип китәләр, менә булай анар бах күтәренә килеп утыралар да. Ой, шеп. Артист инде ул менә сөйләсәк. Хуҗасы юкта каймакка тап булган песи. Хуҗасы нәрсәкә? Хуҗасы өйдә юк. Анда песи килә, карый каймак тора. Ничек мыйыклар чыгарды? Мына бөтен артистлар чыгара беләме? Юк. Риза Сәләхова. Белмим, аны миннән күп кеше сорый иде, ничек эшлисең син мыйыкларны дип. Тагын күрсәтәле. Әле менә монысына күп кеше шакката менә. Менә мимиканың шунда актив булуы безнең профессиядә бик булыша. Гаяз Исхакыйның 200 елдан соң инкыйраз әсәренә 115 ел. 85 елдан соң Тинчурин театры ничек итеп күз алдына китерәсез? Белмим, әйбәт булсын. Чөнки бүгенге көндә татар мәдәнияте безнең театрыбызга карата мөнәсәбәт үзенчәлекле. Театрыбыз авыр вакыт кичерә дисәм дә ялгыш булмас. Шуңа күрә 200 елдан соң бүгенгә караганда әйбәтрәк булсын иде театрыбызга карата мөнәсәбәт һәм театрыбыздагы хәлләр. Татар театры татар киносынан караганда күпкә алдарак минемчә. Шул татар киносын ничек үстергәсен, бер-ике конкрет чарасын әйтә алмыйсызмы? Аның конкрет чарасы юк инде. Ул бит инде тәҗрибә белән килә, бөтен нәрсә. Врач та инде тәҗрибә белән генә остара укытучы кешедә, журналист кешедә, актриса кеше, актер кешедә. Монда да бары тик фильмнар төшереп, татар кинематографиясын шулай гына алга җибәреп була миңа калса. Резидә бит әле ул безнең артист кына түгел, ул әле сценарийларда яза. Аның буенча спектакльләр, без 41 ел балалары, име тагын берсе Разил Валиев язмышым юллары, аның инсценировкасы буенча чыкты. Син сәхнә теле укытасың дип хәзер дә укытасың, училищеда. Менә безнең дә синең кебек матур иттереп, ачык, анык итеп сөйләшәсебез киләр издә безгә дә хәзер берәр лайфхак димесең инде. Әйтәле менә бөтен кешегә дә файдалы булырлык, бәлки әйтеп күрсәт, ничек аны, ничек нинди күнегү бәлки. Күнегүләр күп инде алар, артикуляцияме иң беренче. Иң кызыгын күрсәтәле безгә дә. Кызган. Алар бөтен кызык. Без курста күлгүлә идек, ул үзебез эшләгән әйберләрдән. Мин дип утырганда, әле башта 15 яшьлек балалар җыелышып, әле бер-беребездән уялабыз. Скакалка белән сикерттеләр безне. Беренче курс, икенче курс, ул гөр скакалка белән сикерәсең инде сәхнә телендә. Сикерәсең, баштана одышка. Һәм син булай дип түгел, ә менә тавышыңны тигезләп сөйләргә тиешсең. Ягъни синең тавышың сикермәскә тиеш, һәм күкрәгең сикермәскә тиеш. Хәлбуки бик каты күкрәккә аласы килсә дә сулышны син алырга тиешсең диафрагмага. Шуны күнектерәбез. Аннан соң артикуляция яхшы булсын өчен ул инде әлбәттә авызлар җыелмасын ниндидер, мәсәлән, тридри, трыдра, тридри, тредре, тродра, трудра, тридри, трудру, трюдру. Татар сәхнә телендә и у дигән авызлар җыелмасы бар. Шушы сузыклар җыелмасына без салабыз төрле авыр җыелмалар, мәсәлән, тридри тагын. Хәзер без шушы күнегүләр кызыклырак әйтә башладык. Шушы күнегүләр кызыклырак булсын өчен без тормыштан алабыз авыр сүзләр. Мәсәлән,
Range Rover деген сөзні бітініміз білеміз бітінде. Мына кеттік шул сузықлар жайылмасы бойынша. Range Rover. Ақырда ғырры да, башында ғырры да әйбет іштілерге тейіш. Шершембі, пәнжешембі, шершембі, пәнжешембі, шершембі, пәнжешембі, шершембі, пәнжешембі, шершембі, пәнжешембі, шершембі, пәнжешембі деп кетесің. Бүтін шул сузық ауызлары құйып шығабыз, Ималайса бүтінге сузық ауызлар орнына барсын. Үй деген ауызлар жайылмасын. Рус сәхна тілінде ол башқа шарақ. Ал чөнки аларда үйе әдә юк битинде, анда урнашу тәртибе дә үзгәрәк. Менә аннан соң китә инде тиз әйткечләр, талга кунган бер тартар, ул тартарны тал тартыр һәм башкалар. Резидә, менә сез аны өйрәндегез шундаймы? Аннан соң да куатлап йөрисезме? Чөнки сезнең гел унисы бар бит. Әллә ул бер өйрәнгәч инде ул шулай рәтләнеп каламы? Юк, рәтләнеп калмый, юк. Ул кире авыз нитә башлый, ялкаулана башлый, телдә ялкаулана башлый. Шуңа күрә аны һәр даим тренировка ясап торырга кирәк. Шуңа күрә безнең спектакль башланырга ярты сәгать калганда, ягъни 18:30-да спектакль башлана икән, 18:00-да спектакльдә катнашкан һәрбер актер сәхнә артына чыгып, шушы тренировка ясарга тиеш. Фуй, истәргә, фуй. İsterge koydun. Sal Müslüman kızına. Marşar yok yerge yaramay. Günah durguna. Sal. Hadi sal. Sal din Kadir. Sal Kadir yok Müslüman kızına. Тормышыгызда артка борылып караган очракта иң гаҗәпләндергән әйбер. Шәрә йөрергә яратканмын. Шуны вакытта мине әниләр киендерә алмаган. Апам миннән 4 яшькә зур, безне әни киендереп чыгара икән инде, сандалик киертеп, җәйкене миңа өр-яңа трусик майка киертеп, апа белән чыгып китәбез ди. Апа 5 секунд борылып карый, мин юк. Мен уже шәрә басып торам. Трусик майка агач төбендә ята. Шәрә һәм аякта буты кияргә яраткан мин. Резин буты менә. Шын алгыш Менә әни инде гел апаны сүгә торган булган, ник караманың сеңлеңне дип. Мин аны карадым, менә 5 секундка борылган инде. Ул да бала бит әле, ул бит 4 кенә яшькә зур миннән. Алар резин сикергәннәрдер инде, я классики. Резидә ойса хәзер сиңа теге бер сәхнәдән икенче сәхнә күренеш арасында кием алыштырырга сиңа җиңел инде алайса. Тиз-тиз генә. Аның өчен дә осталык кирәк. Менә Гөләндәм туташка тирәсендә анда өлкән Гөләндәм Татарстанның атказанган артисты Әлфия Хәсәнова менә мондый абзац сөйләгән арада мин тиз генә костюмнарымны алыштырырга. Бу дәле җиңел генә костюмда түгел, ничек анда киергә? Юк, алар җайлаштырылган инде күбесе. Мәсәлән, анда замогы арттан бик узын була инде, уңайлы булсын өчен салырга. Ләкин аның өчен дә зур осталык кирәк, чөнки анда берничә секунд, минут дип тә әйтә алмыйм. Яра минуттыр инде бәлки. Минут ярым эчендә калфакларыңны бөтен нәрсәңне алыштырып кире чыгарга тиешсең. Мин шуны сорау туа, кайсы вакытта карап утырганда менә ничек төшә игътибар итә башлыйсың, менә артист әле чыкты, аннан соң уже икенче киемнән чыгарга тиеш, ул ничек тамашачыга игътибарда итәдер. Итәдер. Чөнки Гөләндәмдә шуннан да итәләр, ничек костюмың бар синең, анда ничек алай тиз алыштырасың син аны дип. Ул әлбәттә театр бит ул артистлардан гына тормый. Сәхнә артында әле тамашачы күрмәгән бик күп кешеләр эшли. Ул костюмерлар, алар инде аларга син тулысынча ышанып үзеңне тапшырасың, чөнки алар синең замогыңны, төймәләреңне беркетеп бетереп чыгарырга тиешләр. Әгәр дә син аларга ышана алмасаң, алар ышанычлы кешеләр булмаса, инде ул синең замогың аерылырга мөмкин сәхнәдә, Аллам сакласын. Андый хәлләрнең булганы бар. Менә Кияүләр спектаклендә, премьерасында Кияүләр спектакленең Банат ролендә ул кәләш буласы кыз Лия Вильданова уйнайды ул вакытта. Безнең театрыбызда Лия Вильданова эшләйде, минем группадашым. Туй күлмәге киеп чыкты. Замогы аерылды. Туй күлмәгенең менә монда хәтле замок аерылды. Ярый башында фатасы бар инде, күпмедер дәрәҗәдә әле каплый. Мин ничектә, мин аның кәләшнең дус кызын уйныйм. Мин нишләргә? Кәләш бер ничектә сәхнә артына кирип китә алмый. Мин ничектер теге туйда тамадасы манрак бер кеше инде. Шунда живчик инде. Мин ничектер сәхнә артына кирип китеп
костюмерға булавка срочно кычкырам гына. Булавка китереп тоттырдылар. Мен кире сәхнәгә кирдем дә Лиянең аркасына күлмәгенә булавка кададым да не белән каплап куйдым фотосы белән. Шулай итеп уйнап чыкты ул. Менә шундый мөмкинлек булмаса, яисә партнерың аңына килеп сиңа ярдәм кулы суза алмаса, ул инде бик куркыныч нәрсә, катастрофа сәхнәдә. Резида апа, сез кемгәдер бик каты ошаган дип әйткәннәре бармы? Кызык сорау. Артистларны ошатар бит, икенче артистлардан ошондай ничектер. Кичкенә вакытта Сестра Олсон дигән актрисалар бар, чит ил актрисалары. Ике игезәк кызлар. Хәзер инде алар да үсеп беттеләр, мин дә үсеп беттем. Менә аларның кичкенә вакытын мин дә кичкенә вакытта, алар да кичкенә вакытта безне ошаталар иде, ләкин хәзерге вакытларыбыз безнең ошамаган. Ул вакытта ошый дип әйтәләр иде, ләкин миңа бик еш язалар. Исәнмесез, менә мине бик каты сезгә ошаталар. Карагыз әле, мин чыннан да сезгә ошаганмы дип. Йолдыз сиңа ошага тырышалар. Гөлшәһидәдән соң бигрәк тә, менә мине Гөлшәһидәне уйнаган актрисага ошагансың дип әйтәләр. Карагыз әле, минем фоткаларым мин сезгә ошаганмы дип карыйсың. Бердә ошамаган кебек инде. Кой вакытта карыйсың, чыннан да ошатам үземә, янда күз төсе, ятты борыннар, авызлар күрәсең. Бу Резида Сәләхова иде, калып бүгенгә тамам. Хушыгыз. Рәхмәт. Яшьләрдән бераз фикерләр белик әле. Ләйлә бит. Ләйлә, кара менә шундый тизәткеч сиңа. Мич башында 5 мәче, 5 мәченең 5 башы. 5 мәченең 5 башына ишелмәсен мич ташы. Әйдә шуны тиз итеп әйтеп күрсәтәрме? Мич башында 5 мәче, 5 мәченең 5 башы, 5 мәченең 5 башына ишелмәсен мич ташы. Афәрин, Ләйлә, сиңа театрда эшләргә кирәк бит. Амин шулсын. Ошадым бүгенге тапшыру. Миңа бик ошады. Бүгенге тапшыру Резида апайга килгән өчен бик зур рәхмәт. Я, менә Резида тапшыру бетте. Бүгенге тапшырудан соң безнең килгән яшьләр безне тиз әйткечләр өйрәнә башлаган. Әйбәт. Син бик тә ошагансың аларга. Карамалның карамалайына, шуны карамаларга биргән идем. Карамаладым икән карамалай, карамаламадым икән карамалай. Караласа, карап кайт, карамаламаса, алып кайт, үзем карамалармын. Карамаланың карамалайына, шуны карамаларга биргән идем. Карамаладым икән карамалай, карамаламадым икән карамалай. Карамаласа, карап кайт, карамаламаса, алып кайт, үзем карамалармын. Булды бит. Афәрин, Резида. Тырышкан табан ташка кадак кала. Ярый, дуслар, бүген бездә кунакта Резида, без Резида белән бик күп сөйләштек. Рәхмәт Резида килгәне өчен. Без әле тагын очрашырбыз, ышанып калам. Рәхмәт Фәннур, рәхмәт яшьләргә, тапшыруга җыелган яшьләребезгә, рәхмәт тамашачыларга, исән сау булыгыз, калипне карагыз. Уңышлар. Рәхмәт.